Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Һәр атна диярлек без сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада биредә 4000-гә якын татар яши. Җаек шәһәреннән үз хәбәрчеләребез. Татар музыкасын, татар бийләрен шундый яратабыз. Ушы үзәккә бәр киләләр, яшьләр, балалар да килә, өлкән кешеләр дә киләләр. Оренбургта яңа буын китапханәсе ачылды. Күбрәкләр бергә җыелган. Әгәр дә мин тизрәк йөри башласам, алар чаралык ишалар. Тулыбай авылында гомер итүче Илгиз Захиев эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Гаиләнең ярдәме терәге булмаса, монда эшне алып барып булмас иде. Сафакүл авылы тарихын сөйләрбез. Монда халыкның тырышып яшәгәне күренеп тора. Легендар диктор Рөстәм Нәбиуллин янәдән экраннарда. Казан телевидение студиясының барлыкка килүе республика тормышының һәр өлкәсендә зур казаныш буларак кабул ителде. Казакстан Республикасының Җаек шәһәре үзенең тарихын Алтын Урда чорыннан ук алып бара. Биредә җырчы Галия Кайбицкая, артист һәм режиссер Габдулла Кәриев, композитор Нәҗип Җиһанов һәм тагын бик күп шәхесләр туган, яшәгән, иҗат иткән. Бүген Җаек шәһәрендә 230 меңнән артык кеше яши. Шуларның 3600-е татарлар. Борынгы Җаек шәһәрендә гомер итүче милләттәшләребез янында хәбәрчебез Таңсылу Насыйрова да булып кайтты. Элеклектән Җаекта Нугай, Касыйм, Казан татарлары гомер иткән. 18-нче гасыр ахырында шәһәрдә 450 сәүдәгәрдән 300 татарлар була. Бүген шәһәрдә сакланып калган татар бистәсе бар. Бистәдә Габдулла Тукай музее янында татар үзәге бинасы урнашкан. Хәзер инде без керәбез безнең татар үзәгебезгә, татар оешмасына, татар гаиләсенә. Шундый матур җирләребез инде күрерсез. Бездә бит бар китапхана. Монда гел генә татар телендә китаплар. Менә карагыз әле. Нинди китаплар. Менә инде өстендә тора бик күп китаплар җыештырмадык, өлгермәдек әле. Бит бездә Казаннан җибәреп торалар шул литератураларны, балалар өчен, олы кешеләр өчен китаплар инде. Китапханәдән кала биредә тагын бик күп берләшмәләр эшли. Шуларның берсе Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы. Аларга нибары 6-7 ай, ә кылган гамәлләренә карасаң, зур өметләр уята. Бергә йырлыйбыз монда, бергә бейибез. Алар татар телен, субботыкны өйрәнәләр. Без инде менә четверкны бәйлибез. Йырлыйбыз, чәй ичәбез. Монда килгәч борын бергә заводта эшләгән кызлар тап булды. Бәрбез хәзер инде пенсионерларбыз. Шулай итеп, кире, как будто бы назад вот молодость вернулась. Татар үзәгендә ялкын ансамбле дә бар. Алар менә инде 25 ел иҗат итәләр. Иң мөһиме без ирәндек җырларга татарча. Менә ялкын 1989 елда башланды. Алар әлбәттә без сразу сөйләмәдек татарча, сразу җырламадык. Без йөрдек аралашып. Мәдәни үзәккә яшьләр дә килә. Монда татар теле дәресләре алып барыла, балаларны милли рухта тәрбиялиләр. Шулай ук татар үзәге дуслык йортында да эшли. Биредә милләттәшләребез 14 төрле милләт мәдәни үзәге белән бергә хезмәт итә, төрле чараларда катнаша. Халкыбыз шундый менә тарихны белергә, татар телен белергә, татар музыкасын, татар бийләрен, шундый без шундый яратабыз. Ушы үзәккә бәр киләләр, яшьләр, балалар да килә, өлкән кешеләр дә киләләр. Дуслык йортындагы татар үзәге бүлмәсенә килгәндә биредә күбрәк рәсми очрашулар һәм утырышлар үтә. Истәлекле хатирәләр саклана. Инде балалар төрле шөгыль белән шөгыльләнергә яраталар. Менә аның берсе шушы курчак ясау. Инде бәйләүчтә бәйлиләр. Аларны да күрербез. Ә менә Җаекның донын тараткан бөек шәхесебез Габдулла Тукай хакында алдагы тапшыруларда җиткерербез. Шагыйрь эзләре буйлап бергә сәяхәт кылырбыз.
Таңсылу Насырова, татарлар, Жайык шәһәре, Казакстан. Оренбургта беренчеләрдән яңа буын китапханәсе ачылды. Хөсәен Ямашев исемендәге милли китапханә модель китапханәләр булдыру буенча федераль проектта җиңеп чыккан иде. Китап йортының даими укучылары һәм кунаклары игътибарына ачык китап фондлары белән күп функцияле зоналаштырылган киңлек тәкъдим ителде. Модель китапханә гадәтидән нәрсә белән аерылып тора? Сүз хәбәрчебез Фирүзә Сәләмовага. 38-й год, 40-е годы. Таким образом мы будем демонстрировать нашим читателям. Сайын Ямашев исемендәге китапханәгә даими йөрүчеләрнең берсе дә хәзер аны танымас. Аермасы зур. Яңартуларга кадәр ул гадәти китап саклау урыны булса, бүгенгесе заманча мәгълүмати агарту киңлеге. Үзгәрешләрне мәдәният милли проект ярдәмендә гамәлгә ашыру мөмкин булды. Оренбургда беренче модельле муниципаль китапханә булдыруга федераль һәм муниципаль бюджетлардан 8 миллион сумнан артык акча юнәлдерелде. Жизнь в этой библиотеке еще последующие 100 лет и потом следующие 100 лет была бурная, активная. Ну и, безусловно, все, кто помогал, также и впредь помогали, поддерживали эту библиотеку. С праздником! Соллы ярдәмне бөтен дөнья татар конгрессы да күрсәтеп килә. Күп еллар дәвамында милли оешма китапханәне татар китаплары белән тәэмин итә. Шулай ук бөтен дөнья татар конгрессы вәкиле Рөстәм Гыйлметдинов конгрессның иң югары бүләге медальне китапханә мөдире Светлана Ахмаджановага тапшырды. Финанс ярдәмне өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияттә тә күрсәтте. Шәһәр башлыгының рәхмәт хатын өлкә кануннар чыгару җыелышы депутаты Дамир Фахретдиновка тапшырдылар. Уку залларында халык күп һәм шау-шулы, әмма бәйрәм өчен китапхана тынлыгын бозарга була. Балаларның сәләтен хәзер китапханәдә үстерергә мөмкин. Китапхана во! Балалар залы, заманча интерьер, уңайлы мебель, төрле төстәге пуфлар, яңа балалар китаплары, иҗат өчен җыелмалар, конструкторлар, буларның барысын да үз эченә ала. Интерьерда үстерүче уеннар белән җиһазландырылган интерактив идән аерым урын алып тора. Бу уенны без дә сынап карадык. Нәтиҗәләр бергә җыелган. Әгәр дә мин тизрәк йөри башласам, алар чаралык ишалар. Төрле якка. Үдендең программаһында һикәмдән ашу балаларны өйрәтә торган уендар, төрле эффектлары бар. Барлыгы 5 яңа зона булдырылган. Яңа җиһазлар һәм технологиялар. Үзгәртеп корылган уку залы, кино күрсәтү, лекциялар һәм чыгышлар өчен мәйданчык булып тора. Мондый шартларда әдәбиятны өйрәнү үзе бер ләззәт. Китапны канафега утырып укырга була. Тагын биредә электрон китаплар бирелә. Шулай итеп, укучы иң заманча, хәтта басмага чыкмаган әдәбияттан файдалана ала. Уку залыннан ук милли китапханә эшчеләре фондларын җәлеп итәргә мөмкин. Цифрлы чорда кешелекне әдәби мираска җәлеп итү өчен барысы да бар. Мультимедия һәм уен җиһазлары, Wi-Fi, китапханә фондын штрих-кодлаштыру системасы. Хәзер чыгып була интернет шелтәре аша НЭП, Национальная электронная библиотекага һәм теләгән китапларны ачып укырга була, скачивать итәргә була, закладкалар ясарга була. Проектны тормышка ашыру кысаларында китапхана хезмәткәрләре илнең әйдәп баручы китапхана оешмаларының излексез белем бирү дистанцион программаларын үзләштерделәр. Көтеп калабыз укучыларны, килсеннәр, укысыннар, укытырсыннар менә интернетта. Хәзер безнең широкополосный интернет. Этнозалда революцияга кадәрге борынгы һәм сирәк китаплар, Оренбур халыклары мәдәнияте турындагы материаллар, борынгы фоторәсемнәр, музыка кораллары, милли кием элементлары. Шул ук залда татар, рус һәм башкорт телләрендәге милли әдәбиятның бай фонды. Хәзер безнең китапханәдә бик күп китаплар. Хәзердә инде менә китап сайлыйбыз да инде, Алла бирсә өйгә кайтып, балалар белән бергә укыйбыз, татар телен ишетсеннәр, өйрәнсеннәр, белсеннәр дип. Мәгълүмати стендлар, навигация киоска һәм зур булмаган китап кибете холда урнашкан. Оренбургда бу әлегә бердән-бер татар китабын сатып алу урыны. Бинага кергәндә күзгә ташланган беренче нәрсә уңайлыкның яңа дәрәҗәсе. Буларны 2 яшь дизайнер булдыра. Библиотека должна стать третьим домом
То есть это очень важно, это смысл именно этого пространства, что любой уголок функционально насыщен. Мебель мы использовали, собственно, модульную, то есть это и пуфы модульные, из которых можно составлять разные конфигурации, и столы. Заманча йортта киштәләрдә идәннән алып түшәмгә кадәр 50 меңлек фонд тагында тулыландырылды. Проект буенча без фондларыбызны арттырдык. 4 меңнән артык яңа китап кайтты. Мин инде бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитетына. Алар безгә менә шушы ачылу тантанасына яңа китаплар алып килделәр. 300дән артык. Төзүчеләр эше игътибарга лаек. Все, что это делается на года, делается нашими руками достаточно качественно. 45 ел эшләп чыгып киткәндә бу беренче шундый матурлык. Россиянең 110 китапханәсе быел милли проектның бер өлеше. Шул исәптән Оренбургның Ямашев китапханәсе дә. 6 ел эчендә бу программа бөтен ил буенча 660 учреждениене үзгәртәчәк. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Тулыбай авылында гомер итүче Илгиз Захиев эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Гаиләнең ярдәме терәге булмаса, монда эшне алып барып булмас иде. Сафакүл авылы тарихын сөйләрбез. Монда халыкның тырышып яшәгәне күренеп тора. Легендар диктор Рөстәм Нәбиуллин янәдән экраннарда. Казан телевидение студиясының барлыкка килүе республика тормышының һәр өлкәсендә зур казаныш буларак кабул ителде. Татар авыллары туган телне саклау учагы, авылларны сер түгел бүген эшмәкәрләр яшәтә, үстерә, аякка бастыра. Минзәлә районы Тулыбай авылында гомер итүче Илгиз Захиев та шундыйлардан. Мал чалу цехын ачып, ул туган авылда эш урыннары булдырып кына калмый, сабан туен тыргызып җибәрә. Авыл үсешенә төрле яклап ярдәм итеп торучыларның берсе. Толырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Үз эшен алар кайчандыр базарда ит сатудан башлаган. Оннан шәхси ферма ачып җибәрәләр, вак һәм эретерлек үрчетеп саталар. Быел ит комбинаты ачканнар. Монда шоковый камерадан чыккан, шушында керә бу безнең средний температурный холодильник. Яңа җиһазлар һәм киләчәктә нинди эшләр башкарылачагы турында Илгиз әфәнде үзе сөйләде. Колбасный цех отдельно булса. Барлык продукция хәләл, берничә төр ярым фабрикатлар җитештерә башлаганнар. Валкадан соң ит чыккач та килә монда вакууматорга. Вакуумга кертеп, аны паковать итәбез. Узак саклый продукциясе. Тәме дә бозылмайды, свежий смак килеш тора ул. Илгиз әфәнде барлыгы 45 кешене эш урыны белән тәэмин итә. Минзәләдә пилмән цехы да бар. Продукцияны Уфа, Казан, Мәскәүгә җибәрәләр. Ачып җибәрдек 15нче елда. 15нче елда ачканда инде бик теге сбыт юк иде. Әкрен генә эшли башладык. Яшь чакта комбайнда йөртә, төзелештә дә эшли, әмма сәүдәгәрлек күңелемә якынрак эшмәкәр. Программа буенча инде семейный фермага программада катнашып ферма төзедек. Откорма буенча анда инде үгезләр үстерәбез. Үзебезнең малларны үстерәбез. Сарыкларыбыз бар инде 100ләп баш сарык. Аның ит комбинатына Сорман, Октаныш, Мөслим, Тукай районнарыннан ит алып килеп тапшыралар. Аларга җиңелрәктер. Монда суеп бергәч инде, потому что өйдә интегеп ятасы да юк инде, суеп бирәбез, клеймасын куеп бирәбез. Врач штатта безнең монда врач утыра. Илгиз Гилмулович мен күптән белән бер 10 ел элек танышкан аның белән. Шунышлы төпле кеше. Илгиз Гилмулович человек надежный, дигән сымак, железобетон, әйткән сүзендә тора ул. Бер үземнең генә хезмәтем түгел, гаиләм белән бергәләп тырышабыз дишмәкәр. Кичкенәдән әтинең бер кайчанда безгә сүз әйткәне булмады. Ул яктан шундый ук ни белән мин дә балаларны тәрбиялим. Безнең өчен үрнәк инде ул. Әтигә карап без дә шуныңча яшибез инде. Хатыны Гөлнур ханым белән алар 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Бәләкәй чакта безне
үрдәк тегенде кызларны сакладык. Потом хәзер үзенең фермасында сыерлар, сарыкларын саклабыз тегенде карап. Гаиләнең ярдәме терәге булмаса, мондый эшне алып барып булмас иде. Гаиләнең терәк шул ук минем хатыным Гөлнурдан терәк, балаларымнан терәк зур инде. Алар минем таянычым, ышанычым. Тормышта инде үзебезнең дә бик авыр чаклар булды. Ул һәрберсен җиңеп барып, үз юлын табып, хәзер шушы үз юлы белән эш алып бара инде. Гаиләдә һәркемгә эш табылган. Хисап эшен киленнәре чулпан алып бара. Мине бу гаиләдә бик яхшы кабул иттеләр, үзләренең кызлары кебек хөрмәт итәләр. Кеше буларак инде бик тырыш гаилә, барлык туганнары да шундый. Электән килгән бөтен авылда белә аларны шундый тырыш гаилә икәнләрен. Загифлар гаиләсе туган авылы Тулыбайга яңа сулыш эрдерүчеләрдә. Илгиз инде ул спонсорлык эшләре белән дә нык нитәйне безне менә өлкәннәр көнендә дә булыша, ул мәчеткә дә булышып, ярдәм күрсәтә. Сабан туйларын Илгиз оештырып килде. Бердәм халык, бу Тулыбай авыл халкы нык бердәм алар. 3 гасыр тарихы булган Тулыбай авылының киләчәге өметле. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Тулыбай авылы, Минзәлә районы. Сафакүл Курган өлкәсенең татарлар күпләп яшәгән районнарының берсе. Татарлардан тыш биредә руслар, башкортлар, калмыклар, казаклар, хәтта алманнар да дус тату гомер кичерә. Мәктәпләрдә татар теле дәресләре юк, тик балаларга ана телен факультативларда өйрәтәләр. Бар өмет балаларга өстәмә белем бирү үзәкләрендә ди милләттәшләребез. Тулырак киләсе видеоязмада. Курган өлкәсе Сафакүл авылы талантлары инде балалар бакчасыннан ук ачыла. Музыка җитәкчесе әйтүенчә, аларның татар халкының җыр моңына, биюләренә булган мәхәббәтләре каннарында. Это нравится родителям, мы сейчас как бы такой приоритет, что ли, что мы должны поддерживать свои традиции. Сафакүл авылы балалар сәнгать мәктәбен тагын бер иҗат утравы дисәк дөрес булыр. Ул авылда 50 ел элек барлыкка килгән. Бүген биредә 200-гә якын бала җыр бию буенча белем ала, музыка уен коралларында уйнарга өйрәнә. Некоторые виды программ, в частности хоровое пение и художественное отделение, работают у нас, значит, по тематике, скажем так, сохранение наших традиций, сохранение традиций тех, культурных традиций, которые есть в нашем районе. Төрле яшьтәге һәм төрле милләттән булган 200-дән артык укучы Сафакүл ял итү үзәгенең иҗат коллективларында да шөгыльләнә. Йырларның төрлесен халык йөрі, борынгыны да, современныйды да. 2003 елда барлыкка килгән Ләйсән ансамбле Сафакүлнең горурлыгы. 2018 елда исә Ләйсән ансамблендә катнашучылар Екатеринбургта узган Урал сандугачы төбәгара татар башкаручылары фестиваль конкурсы лауреатлары булдылар. Я пришел еще в 4 классе сюда, и этой осенью уже исполнилось 5 лет, как я сюда хожу. Со многими из девочек я знаком. Детского садика мы учимся. Ансамбльнең алыштыргысы җитәкчесе педагог Зинфира Закырдаева. Коллективта ул продюсер һәм костюмнар буенча рәссам вазифаларын да башкара. Ансамбль җитәкчесен Сафакүлдә балаларның татар телен начар белүләре борчый. Менә татар телен белергә теләкләре бар балаларның безнең. Аларның прямо вот татар җырларын инде прямо шу хәдер яратып җырлайлар инде алар. 2019 елның октябрендә Сафакүлдә туган якны өйрәнү мәсьәләләре буенча халыкара фәнни-гамәли конференция узды. Җирле музейда галимнәр Курган өлкәсе Сафакүл районы тарихында татар һәм башка төрки халыкларының роле турында фикер алыштылар. Менә Уралның теге ягы дигән ягында мин беренче тапкыр ул хисләрне күрсәгез, музейга кергәч шок каттым. Билгеле кыска гына вакыт эчендә бу төбәкнең татар тормышын сөйләп бетереп булмый, ул бик үзенчәлекле. Халкыбызның гореф-гадәтләре бу җирлекнең бизәге, урындагы җитәкчеләр моны яхшы аңлый һәм бу киләчәккә өметләр баглый. Ләйсән Садретдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Курган өлкәсе. Татарстаныбызның 100 еллыгы якынлашу уңаеннан татарлар тапшыруында яңа сәхифә эшли. Бүгеннән аны безнең легендар шәхесебез танылган диктор Рөстәм Нәбиуллин алып барачак.
1970 елны Татарстан телевидениесі республикабызның 50 еллык юбилейына багышлап, архивлар ярдәмендә 5 сериялы документаль фильм әзерләгән. Без исә әлеге язмаларны кулланып эшләячәкбез. Бүген безнең беренче чыгарылыш һәм без сүзебезне һәр вакытта да яныбызда булган Рөстәм Хыснулла улына бирәбез. Аның тамашачыга әйтер сүзе бар. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Озак еллардан соң сезнең алда күренүемә гаҗәпләнмәгез. Сәбәбе 2020 елда Татарстан Республикасы җәмәгатьчелеге ТССРның 100 еллыгын Россия Федерациясе дәрәҗәсендә билгеләп үтәргә, бәйрәм итәргә җыена. Шундый улы тантаналар алдыннан республикада булган казанышларны барлау ул гадәти күренеш. Әйтик, Казан телевидение студиясының барлыкка килүе республика тормышының һәр өлкәсендә зур казаныш буларак кабул ителде. Чөнки ул әле республикада бердән-бер иде. Татар телендә татарча тапшырулар алып баручы бердән-бер студия иде. Әйдәгез, вакыт агышын 50 елга чигереп, шул заманны күз алдына китерергә. Башта ук игътибар итегез. Телевизор ватылдымы әллә дип боргалы күрмәгез. Чөнки махсус рәвештә сүрәтне аклы-каралыга күчердек. Чөнки ул вакытта шулай иде. Нәкъ шул замандагыча менә микрофонда әллә кая яшерелмәгән, текстымда алдында, ул да суфлерга яшерелмәгән, нәкъ шул замандагыча. Сүз уңаенда әйтим әле, төшле телевидениега күчү өчен әле безгә 10 еллар эшләргә кирәк булган икән. Эшләдек, ниһаять, төшле телевидениедә хәзер республика салты тапшыруларны бар. 1970 ел Татарстан Республикасы үзенең 50 еллык бәйрәмен билгеләп үтә. Кино тасмалардагы кадрлар кебек минем күз алдымда. Менә бүгенге көндә шулар искә төшә. Чөнки ул тапшыруларда күпме шәхес үз өлешен керткән. 1959 елның ноябрендә рәсми рәвештә ачылып, көндәлек эш барышында формалашкан, үз эшенә чын күңелдән бирелгән талантлы белгечләр, журналистлар, режиссерлар, кинооператорлар, тавыш режиссерлары, дикторлар, инженер-техник хезмәткәрләр тупланган студия коллективы тотрыклы иҗат итә. Өлкән буын әле хәтерлидер. Зур вакыйга булган районнар эстафетасы тапшырулары ничектер республикада барлык районнарны дәртле хезмәткә ашкындырды. Әле хәтердә һәр районның студияга җыелып, студияны тутырып хезмәт алдыңлары. Шушы районда тәрбияләнеп чыккан республикага хезмәт итүче күренекле шәхесләр турында, туган якның матурлыгы турында, үзешчән сәнгать сөючеләрнең ирешкән казанышлар турында алар шул кадәр үтемле итеп сөйләделәр, күрсәттеләр. Әле озак еллар үткәннән соң да шушы тапшыруда катнашучы кешеләр искә төшкәндә шушы районнар эстафетасы турында сөйләшә идек. Совет Татарстаны исемле телевизион документаль фильм студия тарихында зур
казаныш буларак кабул ителде. Республикабызның үсеше, аның һәр этабындагы эшчәнлеге турында бәян итүче бу фильмны республика җәмәгатьчелеге җылы кабул итте. Киләчәктә бу фильмның һәр өлешенә игътибар итеп, андагы сәхифәләрне барларбыз. Бүген җиткерәсе темалар шулар иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.